Шек-шек, бауырсак, бәлешләр. Мобилизацияләнгән ир-егетләр өчен Түбән Кама халкы 100 килограммнан артык камыр ризыклары әзерләде. Күчтәнәчләрне районның балалар бакчалары, дин әһелләре пешергән. Хәйрия эшен Татарстан хатын-кызлары оешмасы башлап җибәрә. Теманың дәвамы алдагы язмада. Ашханәдә эш кайный. Балалар бакчалары хезмәткәрләре алма бәлешләре, башка тәм-томнар пешерә. Камыр ризыклары Казанга җибәреләчәк. Балалар бакчалары мәктәпкәчә мәгариф идарәсе белән берлектә хәрби хезмәттә булучы якташларыбызга әниләр күчтәнәче әзерләдек. Аларга без хәерле озын гомерләр телибез, исән-имин әйләнеп кайтуларын көтеп калабыз. Солдатка бәлеш акциясенең күп еллык тарихы бар. Хәйрия чарасы хәрби хезмәткә алынучы егетләр өчен уйлап табыла. Быел исә Татарстан хатын-кызлары оешмасы мобилизациягә эләккән ир-атларны сөендергә була. Әлеге тәкъдимне башкалар да хуплап ала. Баллы күчтәнәчләрдән тыш посылка җылы оек-башлар, киемнәр дә салалар. Шул арада балалар тырышып рәсем ясый. Ак кәгазьдә солдатлар һәм аларны заргып көтүче гаиләләре иҗат җимешләрен сабыйлар, шулай ук хәрбиләргә тапшырачаклар. Аларның тизрәк исән-сау әйләнеп кайтуларын телибез. Эльза Ахмәтҗанова, Галия Нигъмәтуллина, Светлана Шумкова, Рафаэль Ракыпов, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама.